Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Яңа гасыр каналында Ком сәгате тапшыруының чираттагы чыгарылышы. Бүген студиябезнең кунагы танылган җырчы, Татарстанның халык артисты Зөфәр Билалов. Зөфәр туган, исәнме? Исәнме, Данил. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Моннан бер 30 еллар чамасы элек, дип әйтик, узган гасырның 90 нчы еллар башында, әле ул чакта мин үзем студент, Казанның, ялгышмасам, Актерлар йортында концерт булды. Без анда яшьләр ничектер җыелган идек. Һәм шул вакытта мин беренче тапкыр сәхнәдән Сезнең каршыгызда Зөфәр Билалов чыгыш ясый дигән игъланны ишеттем һәм Зөфәр Билалов дигән беренче тапкыр шунда җырчыны күрдем, тыңладым. Инде менә шушы вакыйгадан соң күпме сулар аккан, күпме җилләр искән. Инде бүген Зөфәр Билалов үзе шушы сәхнә иҗат тормышын ничектер читкәрәк куеп, башка юнәлештә эшли башлады. Сәхнәдән китү, менә син үзең ничек хис итәсең бүген аны? Бу адымың синең уйланган идеме? Әллә инде синең барыбер ярты күңелең шунда әле? Болай кискен генә башланыр дип уйламаган идем. Әмма дә ләкин бераз әзерлек бар дип әйтимме соң? Алай тәмам сәхнәдән киттем дип тә әйтеп булмый. Чөнки инде ул бөтен җан тәне белән, бөтен күзәнәкләре белән җырга, сәхнәгә бирелгән адәм баласы ул берничек тә кискен генә ташлап китә алмыйдыр ул. Чөнки аны инде безгә кадәр дә иҗат кешеләре әйтә, әйттеләр, хәзер дә әйтәләр, чөнки ул инде бер яхшы мәгънәсендә агу дип әйтимме? Чөнки барыбер шушы залга чыгып, сәхнәгә чыгып, тамашачыларның йөзләрен, күзләрен күреп, алар белән аралашу, ул инде канга сеңгән. Ә инде алсак, бераз читкәрәк китеп тордым дип, алай төгәлрәк, дөресрәк булыр. Бераз иҗади тукталыш дип әйтсәм, ул дөресрәк булыр минемчә. Хәзер барыбер Үзең беләсең, төрле социаль челтәрләр аша, инстаграмнар аша, контактлар аша күп бит аралашу. Кайвакыт шунда үземнең өйдә баянымны алып, бала чактан бит инде баянда уйнап үскән егетмен. Пианино да тора өйдә, анда да уйнап, баянда күбрәк уйнап, халык җырларын көйләп чыккалыйм. Ә сәхнәгә килгәндә, чыннан да бик сирәк, чакырылган җирләргә барам анысы. Мөстәкыйль рәвештә инде син үзеңнең концертларыңны оештырмыйсың, гастрольләргә йөрмисең кебек. Әйе, мөстәкыйль дип ул безнең мөстәкыйль шул Зәйнәп белән бергә чыкты инде. Барыбер бергә дуэт белән башладык, дуэт белән күрендек, шулай дәвам иттек. Ә инде менә зур сәхнәгә хәзерге вакытта гастрольләргә чыгуларны туктаттым. Сезнең инде сәхнәгә, профессиональ сәхнәгә беренче аяк басканнан алып 30 елдан артык вакыт үткәндер инде. Шулай. Менә андый термин бар ул спортта да, мәсәлән, озын гомерле яисә кыска гомерле спортчылар була, әмма кемдер яшьли бер балкып ала да, аннан соң ул сүнә. Сәхнәдә дә шулай, кемдер бик олы яшькә кадәр әле сәхнәне тота, җырлый, кемдер иртәрәк китә. Шәхсән син үзеңне менә сәхнәдәге тормышыңны, ул озын гомерле булдымы әле ул, әллә әле ул кыска гомерлеме ул? Кыска гомерле дип әйтмәс идем, чөнки хәзерге вакытта әле барыбер халыкның колагында булган, халык җырлый, үзенең күңеленә салып куйган һәм җырлый торган җырлар бар, минем репертуарда булган. Һәм әйтергә кирәк, хәзерге вакытта безнең олы улыбыз Булат, ул Ак Булат псевдонимы белән сәхнәгә чыга башлады. Ул да минем кайбер җырларны башкара, яңача аранжировкалар белән чыга. Шуңа күрә шулай булгач, минем бәлкем иҗат юлым аның аша дәвам ителә торгандыр дип тә әйтәсем килә. Ә инде профессиональ сәхнә дигәндә, без бит Зәйнәп белән җырчылыкка укымадык гомумән. Культура институтында без укыдык культпросвет работа, культура агарту юнәлешендә, факультетында, дирижер хор бүлегендә. Без гомумән хор белән эшләргә тиешләр. Шул ук хорда җырлап башланды безнең. 86 елда мин армия сафларына кайткач, Зәйнәп белән күрешкәч, Иделкәем җыр ансамбленә, Мехчылар мәдәният сараена, Яхъяев Марат Гомәр җитәкчелегендә Иделкәем ансамблендә башланган эш. Иҗат гомумән минем башланды. Институт, культура институтына укырга кердем. Стипендиат, колхоз стипендиаты булып, мин кайтырга тиешле егет идем авылга клубта эшләргә. Зөфәр, бу хакта әле без бераз соңрак, әйеме? Менә бу профессиональ сәхнә дигәннән һәм синең менә бу читтәнрәк бераз карап, тәнәфес алырга булдым әле дигән фикерләреңнән бер моннан 11 ел элек булган интервьюңнан бер өзек китерәсе килә. Иң яхшысы запаста икенче һөнәрең булу. Сәхнәдән үз вакытында китү дигән булгансың. Әйе. Запаста икенче һөнәрең булу дигәндә син нәрсәне күз алдында тоттың? Һөнәр дигәндә эшмәкәрлек юнәлешендә нәрсә дә булса, гомумән эшмәкәр генә түгел, гомумән төрле юнәлештә мин үземне сынап карау теләге булды. Ул миңа табигатьтән бирелгәндер инде. Төрле эшне эшләп карыйсы килде. Төрле адәм баласы үз яшәү дәверендә шәхсән менә мин үземә төрле өлкәдә төрле планкалар куям, төрле баскычлар. Аларны атлап әкрен генә җиңеп барырга тиешмен дип, кайбер юнәлештә эшләр әлбәттә уңай барып чыкты. Кайбер юнәлешләрдә ялгышлар да булды. Ул бит төп минем эшем иҗат. Иҗатчы кешеләр, сәхнә кешеләре алар күбрәк теге эмоциональ булалар. Ә төгәл эш белән эмоция алар бер-берсенә туры килә алмый. Төгәл эштә анда эмоцияне куеп торырга эмоция читтә калырга тиеш. Анда уйлап, фикерләп, салкын акыл белән генә. Менә шул әйберләрне мин бәлкем аңлап та бетермичә, аны югалтулар да күп булды. Шуңа күрә мин барыбер бирешмим. Чөнки гаиләм миңа барыбер терәк. Зәйнәп, балалар, алар аңлый. Миңа һәрдаим теге үзләреннән төрлечә мораль яктан ярдәм белән торалар. Шулай булгач, бу шушы табигатьтән салынган төрле эшләрдә үземне сынап карау. Ә теге менә мин, менә мин сезгә күрсәтим әле, мин шуны эшлим, менә мин сезгә шулай күрсәтәм әле, моны да булдырам мин дигән уй белән түгел. Түгел. Алай эш башласаң, әлбәттә, төбеннән, тирәнтен, тамырыннан син ялгышасың һәм эшләрең барып чыкмый. Менә син әйтеп киттең, мин яшьләрне, бүгенге сәхнәне, эстраданы бераз читтәнрәк карап, күзәтеп алу максаты белән дә менә шулай читләштем дип, әйеме? Менә бар бит шундый әйтем, теге үкчәңә басып киләләр дип. Менә үкчәгә басып килү. Син андый хисне үткәргәнең булдымы? Менә үкчәгә басучылар дип әйтик. Яхшы мәгънәсендә, әйеме? Үкчәгә басып киләләр бит. Булдымы андый вакытлар? Яисә сиземләү шундый иҗат барышында? Ничектер борчылып, аны бик авырту, кабул итү булмады беркайчан да. Авыр итеп кабул итү булмады. Чөнки чынбарлыкны кабул итә белергә кирәк. Әгәр дә аны дөрес итеп кабул итә алсаң, анализ ясасаң, анализ ясап, син үзеңә, ничек дип әйтим, үзең белән, димәк, син аңлаша беләсең. Әгәр дә авыр итеп кабул итсәң, әлбәттә, ул мораль яктан сиңа кыен, авырлык китерә. Белергә кирәк, чөнки иҗат башында без Зәйнәп белән үзебезнең юл белән чыктык. Әйе. Бәлкем ниндидер бер бушлык та булгандыр. Шул бушлыкка без кереп утырганбыздыр дип тә уйлыйм. Чыгып киттек Чаллы шәһәренә, килеп төштек инде автобус белән. Безнең каршыга администратор, ничек соң әйтәм, аның Ренат Хәбибрахманович, без аңа бабай дип йөри идек. Чөнки ул бабай биюе белән танылган биюче. Бабай ничек? Ярый, ярый, нормально. Әйтеп бетерми бит бу. Күңелдә ниндидер бер борчу бар. Көйләгән айга 90 концерт. Айга 90 концерт. Көнгә икешәр концерт. Көнгә икешәр, өчәр. Әйе, ялсыз. Икесе аның, икесе мәдәният сарайларында булса, концерт залларында, аның берсе предприятиеләр инде үзләренең эшчеләренә күрсәтер өчен Зәйнәп белән Зөфәрне алдан ук сөйләшеп, көндезгә менә өчәр концерт шулай безнең чыгадыр. Хәзер нәрсә инде, борчылабыз әзрәк кенә микән, Зәйнәп булыр микән инде кеше. Концертлар башланды, сәхнәгә чыгып бастык Чаллы шәһәрендә. Шыгрым тулы зал. Алма төшерлек тә урын юк, менә шундый әйтем бар бит инде, алма төшерлек тә урын юк. Шулай иттереп башланды. Әлбәттә, зур сәхнәгә бик алай әзер дә булмаганбыздыр. Әлеге дә бая шул ук безнең уку юнәлеше классик юнәлештә булу. Монда бит барыбер без сәхнәгә чыгабыз. Халык җырлары, популяр җырлар, попса дибез бит инде, әйеме? Ниндидер ул попса дигән әйберне аңламый идек та без әле ул вакытта. Һәм менә шулай иттереп безнең ул иҗат башланды. Әмма дә ләкин барыбер без институтта укыган вакытта, инде 86-87 елларда Азнакайның районында теге Кыргызстаннарына чыгып, кичләрен клубларда, Балык бистәсендә безнең авыл клубларында, Буа районнарында шулай ук басуларга чыгып, төшке ялда ризыкларын авыз иткән вакытта комбайнчылар, механизаторлар алдында җырларыбызны Агитбригада, Агитбригада. Без инде үзенчә теге эшләп, ничектер шомарган идек. Әмма дә ләкин бусы бит башка. Монда бит инде зур сәхнә, зур гастрольләр башланды. Менә Шунда инде аңладык без кая килеп эләккәнебезне. Һәм менә шул вакытта бәлкем без күп кенә безгә кадәр җырлаган җырчыларга ниндидер кыенлык китергәнбездер. Кыенлык, ну инде көндәшлек бит инде. Менә үкчәгә басып бару дигән. Үкчәгә басып килү, әйе, көндәшлек бу. Әйе. Көндәшлек, әмма дә ләкин ул теге кара көндәшлек булырга тиеш түгел. Әлбәттә. Иҗат һәрбер юнәлештә без милләт яши, яңа сәләтләр туып тора. Әйе, буыннар алышына. Буыннар алышына. Аны аңлый белергә кирәк. Әлбәттә, ул вакытта олыгаеп баручы җырчыларга без ниндидер кыенлык ясаганбыздыр. Анысын да күп ишетергә туры килде. Авыр сүзләр дә ишетергә туры килде. Ну, бит инде без эшләргә тиеш, без чыгарга тиеш. Ул Югыйсә үсеш булмас иде. Булмас иде. Ул көн көн әйтәләр бит, дөнья гомумән сәясәт, сәясәт ул икътисад та, мәдәният тә ул көнчелек белән алга таба бара. Көн, көнчелек булмаса көндәшлек белән. Көндәшлек белән. Көндә дөрес көндәшлек белән. Көндәшлек булмаса алга барыш юк булмый. Шулай. Шуңа күрә менә шулай итеп әйләнеп кайттым. Шулай итеп бездә үкчәләргә баскач, безнең дә үкчәгә басучылар була ул. Ул булсын ул, булсын. Әмма дә әмма дә ләкин милләткә алга барыш ясарлык булсын. Булсын. Нәтиҗәле булсын, сыйфатлы. Дөрес, әйе. Дөрес, нәтиҗәле, сыйфатлы. Бер интервьюмда шундый юллар таптым әле мин. Мин ялкаурак кеше. Минем урында башка берәү булса, әллә ниләр эшләргә җитешер иде мөгаен. Бу үз-үзеңә менә шундый тәнкыйди караш булдымы? Чынлап торып. Мин аны һәрвакытта хәзер дә шулай карыйм. Үзешчән сәнгатьтә йөргән вакытларда мин күбрәк җырлар эзләп тырышлык күбрәк иде дип әйтимме? Бәлкем ниндидер тынычлану булгандыр Зәйнәп белән бергә булгач. Бергә гастрольләр, бергә группа, бер төркем, ничектер үземә әлеге дә баягы, бәлкем башка төрле эшләр белән дә шөгыльләнергә кирәктер дигән уй кергәч, корт кергәч шул башка. Әйе. Ничектер әзрәк кенә Зәйнәпне алгарак чыгарып, Зәйнәп Без бергә. Әмма дә ләкин син алдарак бул. Мин менә әзрәк башка эшләр белән дә шөгыльләнеп карыйм әле дигән ни уй белән эшләнгән. Ә дөресен генә әйткәндә, чыннан да репертуарларны яңарту буенча аны миңа җизни дә әйтә инде минем апамның ире, алар безнең балаларны караштылар, үстерештеләр. Зөфәр, син бит шул тиклем матур җырлыйсың халык көйләрен, халык җырларын, озын җырларны. Ялкау син, нишләп соң аларны кертмисең репертуарга? Менә аның әйткән сүзләре дә шулай ничектер э, колакка сеңеп калган. Э, шул, шул, бәлкем шул да менә хәтердә булып, э, шул сүзне кулланганмындыр. Бөтен өлкәдә дә инде ул теге тырышам дисәң дә бөтен өлкәдә җитешеп җитеп булмый. Нәрсәндер әзрәк кенә шул каядыр йомшаграк карап, каядыр үзен ныграк бирергә Э, кирәктер дип уйлыйм. Э, гадәттә менә артистларның биографияләрен укыганда, танышканда, аларда менә шундый сүзләрне, җөмләләрне бик еш ишетергә туры килә. Фәлән Фәләнов анда яисә Фәлән Фәләнова э, бала чагыннан, яшь чагыннан җырларга яраткан. Кемдер анда мин кыенсынып качып мунчага бикләнеп җырлый идем, кемдер анда мин урманга барып җырлый идем дип искә ала. Зөфәр Билаловның менә бу Биографиясе, иҗат биографиясе нинди җөмләләрдән башлана? Икенче класста укыганда ангина белән авырып китеп, бер ай өйдә ятканда, әтинең бер рәтле алсу төстә перламутровый кечкенә гармуны бар иде, бер рәтле. Шунда мин беренче көйләремне сыздыра башладым. Үзлектән. Беркем өйрәтмәде дә. Менә алдым да кулыма, Ул вакытта таралган, киң таралган җыр Ак бүрегем бар дисең, нигә аны кимисең? Сөйгән ярым бар дисең, нигә аны сөймисең? Менә шул көй чыга башлады. Менә ул иҗат юлым шушы икенче класста башлангандыр дип әйтәсем килә. Шуннан әкренләп алга, алга, әкрен генә, әкрен генә. Теләк, әлбәттә, үҗәтлек тә булды. Ансыз булмады. Теләге дә көчле булган. Инде табигатьтән дә салынган, чөнки әти-әни күп җырчылар шулай ди. Менә әти-әни безнең э, җырга э, оста иделәр. Оста иде. Әйе, э, әйтергә кирәк, мәҗлесләрдә әти, әни солистлар иде. Солистлар иде. Син үзең менә авылда әйттең инде, гармунчылар күп, баянчылар күп булды дип. Гадәттә әйтәләр, менә русча аның инде первый парень деревни, мәсәлән. Син авылның беренче егете булдыңмы, юкмы? Э, беренче егет дип Алай дип әйтсәм, мактану була бит инде ул. Бәлкем Ну, ничек бар шулай инде. Беренче беренче үк э, булды микән? Э, бәлкем булгандыр да, ничектер кайбер классташ кызлар, э, егетләр искә төшергәләп алалар. Хәтерлисеңме? Минзөфәр дип, мин бит инде тулы исемем Минзөфәр, алар шулай эндәшә элеккечә. Син ди гармунда уйный башлагач, кышкы бураннарда сине чанага утыртып, алыша-алыша, чананы син алдыңа бар, гармуныңа куеп, без чананы алыш тиеш тартабыз. Әле чират басып ди, мин тартам, мин тартам Минзөфәрне. Шунда җыр дәресләренә алып кереп мине йөртәләр иде. Менә безнең Минзөфәр Билалов, икенче класс укучысы, үзе гармунда уйнарга өйрәнгән. Менә тыңлап карагыз әле, балалар, дип, мине шулай дәрестән дәрескә, класстан класска йөртә торганнар иде. Шул вакытта мин, наверное, почти бер авылның первый парень була башлаганмындыр дип әйтеп микән инде. Менә шундый шундый мизгелләрне хәтерлим. Ә баянда безнең класста 4-5 егет без уйный идек. Көндәшлек зур иде. Бар егетләр теге ул вакытта үзең беләсең инде, компьютерлар юк. Юк, әйе. Уеннар урамда, эш өйдә, кул астында нәрсә бар, шуны бит инде инструмент итеп уйнаганбыз, шуның белән күңел күргәнбез, димәк, әйе. Шулай итеп, озын тәнәфесләрдә без өчәр баян белән, егетләр белән, классташлар белән укытучыларны, директорларны биетеп, мәш килә идек. Гел шундый күңел иде. Ул теге 20 минутлык тәнәфес була торган. Озын тәнәфестә. Озын тәнәфестә. Син әйтеп киттең, менә колхоз укытты, колхоз стипендиясенә дип. Гадәттә бит инде ул стипендиягә укыгачыннан кире кайтып бит инде анда колхозда эшләргә кирәк була торган иде. Әйе шул. Әйе, син үзеңнең бурычыңны ничек кайтардың колхозга? Концертлар куябыз. Әлеге дә баягы шул үземнең укуны дәвам итү теләге. Үҗәтлек, Казанда калу теләге, сәхнәгә чыгу теләге шушы мәдәният һәм сәнгать университеты иде. Ул вакытта культура институты иде. Культура институтын тәмамлагач та минем консерваториягә керәсем килде. Анда бик зур рәхмәт Рафаэль Сибатович безне Хакимов укыткан иде философия буенча. Ул шул чорларда, 90 еллар башында министрлык, министрлар кабинеты, ул вакытта областной комитет, обком аталадыр инде. Аны табып, аңа барып, аның белән сөйләшеп, аннан соң Ринат Халитов декан консерваторияның, аның белән сөйләшеп, юридик якларын дөрес эшләргә кирәк, Зөфәр, колхоз белән судлашып йөрмәскә дип. Аннан соң әзрәк министерство, мәдәният министрлыгына кереп, әзрәк кенә алдашып, юлдашып шунда туры килде инде. Мөзип Тәзиевич дигән ул вакытта авыл эшләре буенча министрның урынбасары. Юк инде, шулайрак сөйләшәлек, күзлегең әйтеп. Син, Билалов, кайт инде авылыңа. Безнең җырчылар күп. Аһа, дидем дә мин. Давай, Зөфәр, башыңдагы фикерләреңне тупла да әйт. Беләсезме, әйтәм, минем бит ул вакытта Зәйнәп белән өйләнешкәнбез инде, без 88 елда өйләнештек, бу инде 90 еллар. Әйтәм, Мөзип Таҗич, минем Зәйнәп исемле, әйтәм, бик матур гына тормыш иптәшем бар. Аның, әйтәм, теге свободный диплом дип әйтәләр бит инде. Ул, әйтәм, аның иркен ирекле диплом. Болай әйтәбез, әйдәгез, аны без кайтарыйк нигә? Безнең Кама колхозына, Олы Елгага. Я мин керәм инде укырга зинһар консерваториягә. Әйтәм, җырчы буласым килә бит, валлахи. Әйтәм, ә ул вакытта миңа Халитов әйтеп куйды, Ринат Арифуллович, декан консерваторияның, Зөфәр, әгәр дә мәдәният министрлыгыннан шалтырату булса, син икенче курска үтәсең, беренче курска түгел, икенче курска сине шунда ук алабыз. Ага, миңа бит шалтыраттырга кирәк Мөзип Тәзиевичтән. Мөзип Тәзиевич, зинһар. Зәйнәп мәйтәм кайта. Аһа, аһа дип уйлап тора бит инде бу. Телефонны алып шалтыратыгыз мәйтәм нигә? Ринат Арифуллович мәйтәм ул көтә. Көтеп тора. Сезнең шалтыратуны. Ринат Арифуллович менә Билалов монда кергәне ярар сез аны алыгыз инде. Без монда килештек. Телефонны куйды. Рәхмәт жаугыры. Булды бит бу. Шунда кайттым. Ну ничек инде? Зәйнәп кайтмады инде авылга. Без бергә бит инде, җырчы булырга. Авыл рәхмәт яугыр, ул вакытта колхоз рәисе Хаким Хайрулович исән сау бугай әле. Хаким Хайруловичка рәхмәт, ул аңлады. Аңлады минем теләкне дә һәм аңлый торган кеше булгач, аңа бик зур рәхмәт. Әйтәбез, бурычны кайтарабыз инде, концертлар куербыз Алла бирсә. Кайттык, авыл халкы өчен концерт куеп, алы бер генә түгел инде, берничә кайттык. Үзебезнең колхоз авылга да, яңа клуб ачылгач та, зур клуб, Зәйнәпнең авылына да шулай кайткалап, еш булмаса да, күпмедер вакыт саен кайткалап, шулай иттереп, менә мин бу бурычымны, Данил, кайтардым бит. Кайтарды. Бурычлы булып калмадык. Калмады бурычлы булып. Син бит инде үзең әйткәнчә, менә сәхнәгә, профессиональ сәхнәгә халык җырлары белән аяк баскан кеше. Ялгышмасам, бер интервьюңда, әгәр дә мөмкин булса, мин халык җырларын гына башкарыр идем, дә дип әйткәнсең. Э, моңа нәрсә сәбәпче? Менә халык җырларын гына э, башкармаска. Мөмкин идеме халык җырлары белән генә Зөфәр Билалов булып булырга? Мөмкин, мөмкин булгандыр. Безнең бит бер ниндидер шундый тамашачының артына ияребрәк, артыннан ияребрәк бара торган бер гадәт бар. Гадәт салынган дип әйтим. Ул менә мин, тамашачы сорый. Әйе, менә ул әлбәттә тамашачыны тәрбияләргә кирәк дип әйтәләр. Аңа яңа төрле алымнар, җырлар тәкъдим итәргә кирәк дип. Кирәк әлбәттә, бер сүзсез. Әмма дә ләкин кискен яңалыклар белән түгел. Мәсәлән, ул ул татар халкына түгел, урыс халкына хас булмаган джазлар белән һәм башка шундый үрелеп бара торган афроамериканский стильләр белән ул кирәкле дип санамыйм мин. Ягъни халык җырларына заманча сулыш бирү, заманчалаштыру сезнең фикерегезчә ул дөрес түгел. Дөрес түгел. Чөнки мин аны менә зур гасырлар буена дип салынган мәһабәт бинаны җимереп, нигезен алып ташлап, яңаны кую дөрес була микән, белмим мин. Ул бит э, татар халык җырлары, озын көйләре, озын җырлары, алар бит инде э, нинди генә юнәлеш булмасын җыр сәнгатендә, алар аның нигезен тәшкил итәләр. Ул нигез, аңа тиергә ярамый. Ал син аның өстәге э, салынган йортын үзгәрт, нигезгә тиергә ярамый. Нигез калырга тиеш. Шушы халык җырларына кагылышлы булган. Әгәр дә ул халык җырын нигезенә тимичә дип әйтик, күпмедер дәрәҗәдә эшкәртү мөмкинме, юкмы менә? Мөмкин эшкәртү, әмма дә ләкин аның электән, ну, бәлкем консерватив яңгырый торгандыр. Әмма дә ләкин күп кайбер өлкәләрдә консерватив, консервант булу булып калу да дөрестер. Консерватизм бу кулланышта дөрес дип уйлыйм. Ноталарын, бормаларын аның үзгәртергә кирәк түгел. Кирәк түгел. Бу дөрес әйбер түгел. Моң ул ничек электән җырланган, әз генә үзенең тавыш тембрын белән ниндидер үзгәреш кертергә була. Әмма дә ләкин тирәнтен аны нигездә үзгәртү, ул мин аңа каршы. Менә син укыган вакытларны искә төшердең, Мәдәният һәм сәнгать институтының ул вакытта хор дирижер бүлеге, әйеме? Син бит инде ул вакытта авылга клуб мөдире булып кайту нияте белән ниндидер һөнәр алып кайтырга, шушы белгечлеккә укырга кергәнсеңдер дип уйлыйм. Ул чорда әле синең җырчы булып китү ниятең бар идеме, юкмы? Әллә инде ул вакытта әле эстрада бүлекләре юк идеме, эстрада бүлегенә кереп уку мөмкинлеге? Ул вакытта эстрада бүлекләре юк иде. Без инде менә нинди укытучылар бар шушы дирижер хор бүлегендә әз-мәз генә аңлата торган. Шул безнең үзебезнең Иделкәем ансамблендә йөргәндә инде Марат Гомәрович Яхяев ул үзенчә аңлата торган иде. Ә инде менә эстрада җырчысы булам диеп мәктәп алу мөмкинлеге юк иде ул вакытта. Ә җырчы булып китү кайчан туды ул минем? Әзрәк бит инде теге тавыш мөмкинчелекләрем бәлкем яхшы булгандыр инде, әйе, күргәннәр аны күрә белүчеләр бар, укытучылар бар. Миңа әйтәләр, сиңа укуны дәвам итәргә кирәк, консерваториягәме? Я булмаса, җыр өлкәсендә син авылга кайтма, авылга кайтсаң син бу дөрес эш булмый дип. Консерватория, син консерваторияне э, тәмамлап Тәм, тәмамлап бетермәдем. Бетермәдең. Бетермәдем. Әйе. Менә ул чорларда мин ишеткәнем булды, э, Зөфәр Билалов, Зөфәр Билаловның э, хәтта э, опера сәхнәләрендә җырларга мөмкинлеге бар. Опера җырчысы булырга аның мөмкинлеге бар дигән фикерләрне ишетә идем. Сиңа менә бу яктан тәкъдим ясаучылар булмадымы? Зөфәр, синең киләчәгең менә шундый, син опера сәнгатендә үзеңне ача аласың дигән фикерләр булдымы? Булды. Ул чорда инде мәрхүмә Зөләйха Гатаулловна, Зөләйха апа безне укытты. Зөләйха апа классында укыдым мин. Россиянең һәм Татарстанның халык артисты Зөләйха апа әзерләде мине вокал буенча. Ә ректорыбыз ул вакытта ул иде, Рубин Кабирович Абдуллин, ул миңа әйтте, Зөфәр, син әзерлән опера һәм балет театрына, син солист булачаксың, мин үзем, ул минем эш дип. Ә мин ул вакытта инде консерваториянең бу бишенче курсларыннан киттем мин. Киттем, чөнки тормышны көйләргә кирәк, яшәргә урын юк иде, фатир булдырырга кирәк иде. Көнкүреш сине мәҗбүр итте шул көнкүреш безнең көнкүрешне булдыру, урысча әйткәндә, быт, шуны көйләр өчен мин укуны калдырып торыйм дип кенә академический алып, бәлкем китермен дигән идем. Әмма ягъни әле синең кире кайту теләге бар иде. Бар иде, бар иде. Ие, аннан соң Рубин Кабирович та чакырып йөрде, кайт, Зөфәр, кайт, бетерергә кирәк укуын дип. Аннан соң ничектер сүрелдем. Дә Зәйнәп эстрада җырчысы булгач, без инде безнең теләк бергә иде. Бергә гаилә булгач, без бер гаилә булып сәхнәдә дә, тормышта да. Ул Аннан соң фикер тумадымы соң, менә эх, укып бетерәсе калган икән дигән менә шундый уйлар булмадымы? Аның мөһимлеге тумадымы тормышта? Консерватория дипломының дип әйтик. Бераз андый уйлар булды, әмма дә ләкин менә Теге борчылып үкенмәдем беркайчан да. Әйе. Баш китәрлек түгел. Юк, баш китәрлек түгел, чөнки халык өчен ниндидер үзебездән барыбер матур өлеш кертә алдым дип әйтәсем килә. Әле кертергә дә уйлыйм алай булса киләчәктә, чөнки халкыбызның озын көйләре бар, җырлары бар, аларны җырламыйча булмас. Барыбер Менә хәзер ул вакытта да Зәйнәп белән җырлый башлагач, хәзерге вакытта да күпме кешеләрдән рәхмәт сүзләре ишетәсең. Ул хәзер бигрәк тә бит шушы социаль челтәрләр аша, инстаграмнарда язалар. Сезнең, э, менә әле күптән түгел Зәйнәпнең бер постында укыдым. Э, сезнең дуэтларны э, җырлатып, җырлап туйларны уздырдык. Сезнең кебек пар булып яшисебез килде, шушы көнгә кадәр яшибез диеп, Э, шундый рәхмәт сүзләре җиткерәләр. Бу бит үзе зур бәхет. Әйе, шулай. Күп кешеләр менә мин э, э, хастаханәдә ятканда, нык авырып яткан вакытта Зәйнәп күбрәк Зәйнәпкә килә инде андый хәбәрләр. Миңа да килгәне бар. Зәйнәп синең җырларны, сезнең дуэтларны тыңлап, мин бит сихәтләндем, терелеп чыктым шул вакытта сезгә рәхмәт дип. Бу минемчә моннан да зур бәһа юктыр инде. Уены-чыны белән әйтелгән сезнең бер шаяртып әйткән сүзегез бар. Җырчы булмасам, Зәйнәпнең шоферы булыр идем дип. Инде монда э, уены бар. Чынына килгәндә, чыннан да сез э, машинада җилдергә яратасың. Яратам шул. Әйе. Э, һөнәр дигәннән, әтиегез бит сезне, ялгышмасам, укытучы булу булыр дип уйлаган инде. Әйе, шундый рәхмәт. Укытучы була алган булыр идең микән? Тарих, география буенча Мин бик яраттым тарих фәнен дә, географияне дә, гел бишлегә генә укыдым. Дүрт алсам да җылый торган идем мәктәптә, күземә яшь килә торган иде. Э, әти үзенчә ничектер теге җитди профессия булыр дип э, уйлаган. Ну, бит теге бик бастырып әйтмәде инде. Э, педагогия институтында укы дип. Шуңа күрә мин аны файдаланып калдым. Укытучылык, укытучы һөнәрен мин сайлаган булсам, алып барган булыр идем. Аны хәзер э, кайвакыт Зәйнәпкә э, җөмлә төзелеш вакытларында э, каядыр теге үзенең постларын язган вакытта мин аңа һәрвакыт ярдәм итәм. Хәзер үзе ияләште. Зөфәр укып ал әле. Кайда нәрсә? Редактор инде. Мин редактор булып утырам, әйе. Шуңа күрә ул күбрәк аның белән шөгыльләнгән саен ул башта кала һәм сиңа ялышырга ярамый. Ялышырга ярамый дигән әйберне куясың да, э, укып һәм мин аңа ниндидер бер сөенү дә бар бит әле. Э, ничектер камил булмаса да, мин телнең э, дөрес язылышларын беләм. Җөмләнең нинди сүздән башланып, нинди сүзгә бетерергә тиешлеген. Ә ул бит ялгышлар хәзер бик күп. Менә мин сирәк булса кереп, челтәрләрдә карап утырам, социаль челтәрләрдә бик күп ялгыш язалар. Бик күп ялгыш язалар. Э, Зәйнәп, Зәйнәпнең бер әйткән сүзе бар интервьюда, э, Зөфәрнең хәтере яхшы дип. Э, бу чыннан да шулаймы һәм хәтер яхшы булу ул җырчы өчен ни дәрәҗәдә мөһим? Әлегә Аллага шөкер хәтер начар дип әйтә алмыйм. Җырчы өчен ул менә беренче аның инструмент тавыш җепселләре булса, иң мөһим, икенчесе аның әлбәттә ул Хәтер. Хәтер. Чөнки җырларны һаман өйрәнәсең. Аларны бит әле өйрәнү бер хәл, аны хәтер капчыгына салып куеп, аны ачып яңадан тагын җырлый белергә Җырларга кирәк. Синең репертуарда, ялгышмасам, 350 җыр дип укыдым мин, әйеме? Менә шул 350 җырның да син бүгенге көндә э, теләсә кайсын э, әле җырларлык э, хәлдәме, сүзләре Берәр куплетым булса, җырлап искә төшереп җырлый алам. Бөтенләй тулаем булмаса да. Әйе. Берәр куплетын искә төшереп җырлар, җырларга мөмкинлек бар, теге кәгазьдән карамыйча гына. Менә без инде бу әңгәмә барышында Зәйнәб Фәрхетдинованы бик еш телгә алабыз. Аны сезнең хатын булган өчен генә түгел, ә нәкъ менә сәхнәдә бергә иҗат иткән хезмәттәш буларак та, шулай бит? Сезнең инде әйткәнегезчә, менә Иделкәем ансамбле таныштырды, кавыштырды. Музыкаль якка килгәндә, табигатенә килгәндә, сез баритон, Зәйнәп сопрано. Менә бу ике тавыш дип әйтик. Музыкаль яктан, физиологик яктан дуэт җырларга ни дәрәҗәдә алар уңайлы? Минем, дөресен әйткәндә, теноровой партияләрдә җырладым инде мин. Әйе, Минем ул әйе. Ничек дип әйтим, шушы баритональный партияне дә җырлый алам, тенорны да. Ә инде дуэтлар җырлаганда, әлбәттә, мин аның теге техник алымнарын җаен таптым. Икенче тавышны үзем үз өстемә алдым. Зәйнәп җырның көен алып бара. Мин шул көй тирәсендә бөтерелеп йөрим инде теге. Әйе. Хуҗасы артыннан ияреп йөргән эт кебек. Буталып аяк арасында. Мин барыбер шушы уку ярдәм итте. Әйтәсем килә, хор, дирижер хор бүлегендә уку, ул бәр теге ишетү өчен, яхшы ишетү өчен һәм җырлар өчен нык ярдәм итә. Һәм хәзерге көнгә кадәр ул миңа нык ярдәм итә дип әйтәсем килә. Икенче тавышны үзлектән чыгарасың. Кемдер язып бирми аны, кемдер кемнәндер сорап йөрмисең, язып бирегез әле икенче тавышны дип. Шул минем ике октавадан артык тавышымның киңлеге, шул мөмкинлекне бәр мин кулланам. Теге зарланырлык түгел. Ул ничектер эффектында килеп чыга үзенчә кайбер җырлар. Но барыбер теге музыкаль яктан дип әйтик, физиологик яктан бу ике тавышны бергә китерү сәхнәдә дуэт җырлау катлаулы. Катлаулыгы бар, булды. Катлаулыгы бардыр дип. Бар, бар, бар. Шулаймы? Бар. Ну, җиңдек бит. Аллага шөкер, җиңдек. Хәзерге көнгә дә әле яңа дуэтларыбыз сирәк булса чыгып тора. Менә сез дуэт белән иҗат итә башлаган чорда, Ә минем әйтәсем килә, дуэт белән иҗат итә башлаган чорда гаилә дуэтлары дип әйтәм. Гаилә дуэтлары алар берничә генә, бармак белән генә санарлык иде. Әйе. Бүгенге көндә ирле-хатынлы дуэтлар безнең эстрадада. Хәзер мин аның санын төгәл санын гына да әйтә алмыйм, алар бик нык үрчеде. Сез моның менә үрчеттегез, үрчеттек. Үрчеттегезме? Моның берәр сәбәбен атый аласызмы? Бу нәрсә, бу нинди күренеш бу? Беренчедән, барыбер безнең милләт дини ягы беләндер, бәлки, элек-электән, бәлкем шулай тәрбияләнгәндер. Безнең татар халкы бердәм гаилә яклы. Бергә булу. Менә кавышкансың, барыбер тырышасың. Беренче ярың Аллаһ Тәгаләдән бирелгән дигән мәгънә белән бер яшисең, әйе бит? Шушы, бәлкем, күңелгә салынган әйбер дә алып бара торгандыр. Шушы парлы гаиләләрнең сәхнәгә чыгуын. Хәзергеләрен белмим, безнең, әйтәм бит, һәрвакыт әйтәм мин аны, безнең сәхнәгә чыкканда анда яхшы акча эшләп буласын да белми идек, без аны уйламыйдыр да идек, уйлап та бирми идек. Безнең җырлыйсы килде. Безнең бары тик җырлыйсы килде, халык алдына чыгасы килде, татар халкына үзебезнең җырларны бирәсе килде. Менә шушы аралашу теләге белән яшәдек без. Ә хәзерге чыккан парларны белмим. Алар аның коммерция ягы да бар бит инде. Әйе. Әйтәләр бит, ну, ирле хатынны бергә җырлагач, бер кошелекка, бер котелга бара бит инде, дип әйтәләр, әйеме? Әйе. Без аны уйлап башламадык. Бактың исә, бәлкем без шушы сәхнәгә парлы гаиләләрнең килүенә бер этәргеч тә булганбыздыр дип әйтим. Шигем юк аңа. Әмма дә ләкин без дә бит кемнәрне тыңлап чыктык сәхнәгә. Ул вакытта Хәйдәр абый, Зөһрә апа барыбер үзләренең дуэтлары белән күренә торган иделәр. Күп булмаса да, ну, башка дуэтларны мин кемнәр бар иде ул вакытта? Гөлзада апа белән Рифкать Ауллин заманында әйе, алар җырлап йөрделәр, ирле хатынлы, әйе, ул вакытта. Ә менә теге инде төпләп гаилә белән озак итеп озак итеп иҗат иткән иҗат иткән парлар ул вакытта юк диярлек дәрәҗәдә иде. Ну, әгәр дә инде безнең шушы парлап иҗат итүебез Зәйнәп белән шушы сәхнәгә матур парлар килүенә этәргеч булса, инде бу үзенә күрә бер мәктәп бит инде. Бер мәктәп. Үзенә күрә бер сөенергә генә кала. Әйе, шулай дип уйлыйм мин. Без инде авылга бераз кайтып килдек. Яңадан бер әйләнеп кайтыйк әле авылга. Олы елга. Олы елга булгачыннан аның елгасы олыдыр инде сезнең авылның. Чулман? Чулман. Шул Чулманнан чыккандыр инде. Елгасы бар инде елгасы аның. Бизнә дип атала торган. Менә Бизнә. Авыл дигәндә без дип әйтик инде, без үскән чордагы авыл белән бүгенге авыл. Сез син бит инде авылга еш кайтып йөрисең. Кайтам, Аллага Нинди аерма сизәсең син? Аерма зурмы һәм ул кайсы якка? Ул плюска барамы, минуска барамы? Аерма ул бит инде әлеге дә баягы замана, без шундый чорда яшибез, Данил. Бу гасыр башлангач та, узган гасыр ахыры, бу гасыр башы технология яклары нык үзгәрешкә китте бит инде. Алга китеш. Һәм аның, әлбәттә, ул бер яктан яхшы тәргеч ясаса да, яхшы позитив ясаса да, аның икенче ягы бар, негатив яклары бар. Балалар хәзер өйдә. Өйдә бикләнеп утыралар. Компьютер бар, уенчыклар бар. Ә безнең заманда нәрсә иде инде? Ул ун өйнең берсендә генә телевизор булгандыр инде. Ну, мин бәләкәй вакытта мин төпчек бала идем инде. Ул шул 75 нче елларда, 70 нче елларда инде әти телевизор алып кайтты. Хәтерлим, Кварц дигән бәләкәй генә шундый телевизор. Шул, барыбер ул телевизорга безнең вакыт калмый, чөнки өйдә эш күп, мәктәптә дәресләр әзерләп кирәк. Эшләп бетермичә телевизорны куштырмыйлар. Юк. Анда четыре танкиста и собакадан башка бер әйбер юк иде. Урамда иде бит инде безнең гел уеннар. Шау-гөр киләдер иде авыл, шау-гөр киләдер иде бала-чага тавышы. Төрле-төрле уеннар. Аны мин безнең буын, безгә кадәр булган буыннарда сөйли инде. Кабатлап сөйлисем килми. Урам уеннары искиткеч, искитмәле иде. Рәхәт, ул физик яктан да безнең өчен файдалы булган. Хоккей турында әйтеп тә тормыйм инде, боз чистартып, сумканы атып кына бәрә идек тә, боз чистартырга төшеп китә торган идек. Ну, миңа әзрәк, мин иркәрәк булдым чүт кенә, чөнки мин алтынчы бала. Минем алда, минем алда дүрт абый да, иң олы апа бар. Эшне аларга Сез күбрәк. төпчек. Мин төпчек. Аларга күбрәк эләгәдер эш. Шуңа күрә, шуның белән аерыла авыллар. Менә шәхсән минем туган авылым Олы Елга үссә дә, шәһәрдән кайтып йортлар салучылар бар, йортлар алучылар бар. Урам бушап калды. Урам бушап калды. Урам күңелсез хәзер. Яшел булса да, Әллә йортлар балалар саны матуррак да булса азмы? да, балалар саны да аз. Менә мин бер күренешкә игътибар итәм һәрвакытта. Әмма без менә авылның элеккегесе турында әйтеп китсәк, юлы юк, ул вакытта газы юк, суы кермәгән, барысын да ташырга кирәк, кул көче белән эшләнгән. Әмма ләкин һәр авыл саен диярлек башлангыч мәктәп, урта мәктәбе, 8 еллык мәктәп, бала-чага гөр килеп авыл гөрләп торадыр. Бүгенге көндә суы да бар, юлы да бар, уты да кергән, асфальты да бар, әйеме? Әйе шул. Мәктәпләр кыскара, балалар кими. Син менә бүген авылга кайтып тора алыр идеңме? Кайтып тора алыр идем, анысы проблема түгел. Ул бит үзеңә нәрсәне максат итеп куясың? Авылында да, шәһәрендә дә, башка җирендә дә. Әгәр дә синең уй-фикерең бар икән, синең ниндидер планың бар икән, җаның теләгән, теләсә кайсы җирдә яшәргә була. Әлбәттә, яши алыр идем. Әмма дә ләкин шул саф һавасы, туган җирем дигән төшенчә өчен, саф һавасы өчен, шул ук суы, шул ук яшеллеге, урманы, әлбәттә, кайтып тора алыр идем. Шундый фикерләр килмиме кайвакыт, һич югы авылга кайтып булса да җыгылырмын дигән? Әле андый фикерләр килгәне юк. Килгәне юк, хәтта алай теге олы абыем Наил абый үзенең гаиләсе белән авылда яшиләр, бик ныклы йорты белән. Әйе. Тагын бер йорты бар. Түбән Камада яши торган Илдус абыем шулай ук үзебезнең төп нигез кырындагы бер йортны сатып алды. Әйе. Йортлар күп, Йортлар күп, авылда. урын җитәрлек. Шуңа күрә кайтып аралашыр өчен, Аллага шөкер, киң колач белән каршы ала торган абыйлар бар, җиңгиләр бар. Мин аларга җиңги дип әйтмим, тәти апа, матур апа, чибәр апалар дип эндәшәбез. Безнең якта шулай бит инде. Аллага шөкер, күзләрен ачып эндәшә торган әниебез бар әле. 93 яшь белән бара. Май аенда 93 яшь була. Аны кайтып кочаклап, ул үзе яшьлектә җырлаган Идел бит ул су буйларын, башка халык көйләрен җырлап җибәреп, аның хәтерен яңартып, әзрәк күзенә яшьләр китереп, бергә җырлашып, җылашып алулары менә ул Әниеңнең рәхәтлеге. яраткан җыры. Синең башкаруда. Аның яраткан көйләре шул озын көйләр инде. Берәр куплетын җырлап китик әле шуның. Әниеңә бер бездән сәлам күчтәнәче булыр. Сәлам булсын. Идел бит ул тирән бит ул тирән бит ул киң бит ул шул тирән бит ул киң бит ул караңгы көн болытлы көн безнең Көн бит ул. Татарның менә бу озын көйләре, алар күбесе менә шундый моңсу, моңлы көйләр. Ни өчен дип уйлыйсың? Әле соң Рәсәй илендә кайчан гына безнең халык рәхәт күрә башлады соң, дип әйтсәм, дөрес булыр. Узган гасырны алсак кына, үзең беләсең, гасыр башыннан алып ахырына кадәр сугышлары, ачлыклары, менә безнең үтеп бара торган коронавирус кебек испанкалары, беренче ул теге без әйтә торган Бөек Октябрь революциясен хәзер инде тарихны бутап бетерделәр, шуңа шуны тиклем. Аны инде хәзер теге ничек дип әйтәләр? Ничек әйтергә дә белмим. Октябрь инкыйлабы. Әйе, шулайрак дип тә атыйлар бит инде. Безнең өчен бит инде ул зур бер ни иде? Вакыйга. Вакыйга иде. Әле кайчан гына безнең татар халкы рәхәтлек күрә башлаган соң? Аның патша заманында 25 елга армиягә алынган егетләрне искә алсак, шул ук сугышларны искә алсак, яңа гына гаиләләр корылып, сугышка китеп, кырылып, сугыштан соңгы торгызу эшләре, ачлык, акчасызлык, мескенлек, алар барысы да шушы моңлы, әйе, барысы да шушындый моңлы җырлар тудыра. Һәм әлбәттә, ул бит инде халык җыры дисәк тә, аны кемдер тудырган. Әйе, кемдер язган бит инде. Әйе, кемдер язган. Син бит менә бу Татарстанның халык артисты исеменнән кала әле Әгерҗе шәһәре, Стәрлетамак шәһәренең һәм Балык Бистәсе районының почетлы гражданины да бит әле. Әллә нәрсәләр беләсең син. Бу бундый дәрәҗәле исемнәр алар синең нинди хезмәтләреңә бәя бирделәр бу шәһәрләр? Менә аның мин ни Әгерҗенең мәрхүм ул вакыттагы район җитәкчесе Саитов безне бик ярата иде инде безнең иҗатны Зәйнәп белән. Ул аны шулай бәһалисе килде инде. Әйе. Гәрчә Әгерҗе өчен әллә нинди эш эшләнгән булмаса да. Стәрлетамагын әйтеп тә тормыйм инде. Ул вакытта да Стәрлетамак шәһәренең иҗатчыларын нык ярата торган мэры Спартак Галиевич Ахметов дигән кеше бар иде. Ул инде аның инициативасы, аның теләге булды. Соңгы менә 50 яшем тулганда инде Валиев Илһам Госманович ул вакытта безнең район җитәкчесе, аңа рәхмәт яусын. Шушы район киңәшмәсе белән бергәләп уйлашып, миңа шушы почетлы гражданин, икенче төрле ничек әле дөрес әйтелә, шәрифле, Шәрәфле. Шәрәфле, шәрәфле гражданин дигән исемне бирергә карар кылдылар. Карар кылгач инде мин каршы килмәдем. Рәхмәт кенә әйттем. Димәк, Әллә нинди эшләр кырмасам да, үземнең туган төбәк өчен җырчы буларак, аның әдәбияты, шигърият турында әйтеп торасы юк, Данил, беләсең. Безнең төбәк татар милләтенә иң күп әдәбиятчылар тудырган, шигърияткә тудырган төбәк. Актерлар, театр артистларын. Ә җырчылар бездә бик аз, алар бармак белән санарлык. Берничә җырчы, инде шулар арасында мин булгач, Эшемне бәяләгәч, нәрсә дип әйтим? Рәхмәттән башка Рәхмәт, рәхмәт, әйе, ул ничек дип әйтәм, аны акларга тырышырмын. Сәхнәне ташлап бетермәмен дә әле, бәлки Алла бирсә. Яңа җырлар иҗат итербез дип. Шулай булсын, амин. Үткәне белмәгәннең киләчәге юк дигән шундый бер гыйбарә әйтем бар бит инде безнең халыкта. Соңгы вакытта, соңгы елларда менә нәсел җепләрен барлау, шәҗәрәләр булдыру, шәҗәрәләрне төзү, нәсел агачларын ясау бик менә шулай популярлашып китте безнең халык арасында. Син үзеңнең нәсел агачыңның, нәсел шәҗәрәсен дип әйтик, үзең булдырдыңмы? Кем эшләде аны? Ялгышмасам, ул 1700 нче еллардан башлап. 1700 нче ел, әйе, 1730. Ничек барып җиттең менә шушы елларга? Хәзер исемә төшерәм. Аит бабайдан килеп чыга беләсеңме? Раим, Аит Раимов безнең эшләгән аны белгечләр, галимнәр дип әйтим инде. Искә төшерергә кирәк бит әле. Бу синең инициатива булды менә менә шушылай торгызу. Бу инициатива алар менә безнең шушы эшне тәкъдим иткән кешеләр, галимнәр, ирле хатынны, алар да шулай ирле хатынны, парлылар. Алар тәкъдим иттеләр иң беренче Зәйнәпкә. Зәйнәпнең Татарстан шәһәрләре буйлап 40 5 яшь тулган елнымы концертлар куеп йөрдек. Шул вакытта, шул вакытта Әсхәт, Миләүшә, алар ирле хатыннар, Бөгелмә шәһәрендә яшиләр. Алар тәкъдим иттеләр, без шәҗәрә ясадык менә берничә кешегә, әйдәгез сезнекен дә эшлик дип, Зәйнәпкә тотындылар. Җиңел эш түгел, аңладым, архивларда күп казынырга кирәк. Уфа, Самар, Казан, һәрберсен түләргә кирәк. Менә алар аны булдырдылар. Зәйнәпнең әтисе ягыннан морза нәселе икәнен белдек. Бабасы тарантасларга утырып, теге җилгер атлар белән, теге урысча әйткәндә землевладелец булган инде ул, алпавыт, алпавыт булган. Аннан соң теге Болганыш, Болгавыр чорлар башлангач, Финляндия аша Америкага киткән. Менә шуларның барысын да без шәҗәрә аша белдек. Аннан соң инде миңа чират җитте, Данил, аннары мин дә эшләтергә булдым, чөнки ул бит беренчедән кызык. Әйе, кемнәр минем бабайлар, именно, кемнәр кая? Икенчедән безнең балалар өчен кирәк, киләчәк өчен кирәк ул. Әйе, алар өчен дә. Аннан каян килеп чыккан безнең ул бит әле минем ярар минем бабаларым, әбиләрем, ул бит әле безнең авылның да тарихы бар. Авылның тарихы бит инде каядыр төрле язмаларда 1760 елларда күренә башлаган Олы Елга авылы, Лаеш өязе Казан губерниясе булган ул вакытта. Әйе. Аның кайчан ничек килеп чыккан, аның бит әле тарихы да бар үзенчә. Каяндыр абыйлы энеле икәү килеп, берсе Лаеш районының Кече Елга авылы күрше авыл, анда кечкенә кечкенә энесе урнашып, ул абыйсы ул кечерәк урнашып, олысы безнең авыл җиренә урнашып, шулай итеп нигез корып, шулай итеп эшне эшләрен башлаганнар, яшәешләрен башлаганнар дигән нидә тарихта йөри. Анда минем менә бу шәҗәрәне булдыру ниндидер бер рухи, илаһи бер рәхәтлек бирдеме ул? Әлбәттә бирә рәхәтлек. Рәхәтлек тә бирә, сөенеч бирә һәм үземнең кемнәр белән нәсел очым ялгана. Еникеевлар белән. Куприннар белән. Безнең авыл кырында каядыр әле, кайчандыр чувашларда яшәгән булган, йорт өсте дигән җирдә чуваш зиратлары җирләнгән урыннар табылды. Шуңа күрә теге әллә нинди зур эшләр майтарган нәсел булмагандыр да, ясаклы татарлар яшәгәннәр. Теге ул вакытта бит инде крепостной право вакыты. Крепостной булмаганнар алар, ничектер ясаклар түләп, шулай акчалар түләп ирекле яшәгәннәр. Менә аларны белү бит ул рәхәт нәрсә бит. Мин белергә тиеш, чөнки элек-электән мин тарихны яхшы укырга тырыштым, мәктәптә дә рәхәт белергә тиештер без аны. Тиеш. Әле бит әниләр ягыннан да эшлисе бар әле. Аларны да эшләтергә кирәк. Димәк, әле алда тагын тора. Әйе, Алла бирсә. Менә шуны туганнарга күрсәтеп, Зәйнәп үзенең туганнарына күрсәтеп, мин үземнең туганнарга авылга алып кайтып, менә без шушылай-шулай авылдагы музейга алып барып, анда Моңарчы беленмәгән, мәсәлән, син белмәгән туганнар барлыкка килдеме, нәсел җепләрен барлаганда? Ринат абый Еникеев белән бер урамда очрашкач, сөйләшеп алдык. Ринат абый, безнең мәтәм нәсел өчен, мин аны ишеткән идем, Зөфәр дип миңа әйтте ул. Бәлкем, ул да белә. Без теге ничектер урамда тормыш чабып үтә бит, йөгереп үтә. Шулай үзебезнең Достоевский урамында күрешеп сөйләшеп кенә алдык. Чынбарлыкта ул да белә икән аны. Менә Еникеевлар белән безнең бәйләнеш бар икән. Ну, кызыклы бит. Кызыклы. Рәхәт бит. 1992 елда чыккан бер гәҗитнең битендә синең фото астында үзем дә җырлар иҗат итәм дигән менә шундый мәкалә башлыгы тора. Бу җырлар иҗат итү ул синең бүген дә бармы, дәвам итәме, әллә бу вакытлыча мавыгу булдымы һәм кайсы җырларың синең менә сәхнәдән яңгырап алар халык арасында тарала алды? Ул шигырь, көй язу күңел халәте инде ул. Менә мин шуны языйм әле дип тотына торган әйбер түгел. Элек күбрәк язылды. Теге читтәге эшләр белән бик мавыкмаган вакытта, башка эшләр белән шөгыльләнмәгәндә күбрәк язылды. Шигыре дә көй дә чыкты. Иң беренче көй җырларның берсе Илфат Дәүләтшин язды минем шигырьгә Туган көн җыры. Кемнәр килә җиргә, кемнәр китә, Ходай безне шулай яраткан. Бу минем шигырь. Бу сезнең шигырь. Әйе, минем шигырь. Аннан соң күп кенә җырларын Зәйнәп башкарды. Теләк дигән җыр. Бәхетле булырга туган без бу җиргә, һәрбер җан шуңарга омтыла. Сөенеп һәм сөеп, мәхәббәттән көеп, яшәүләре шулай, ни тора шулайрак бай. Сүзләре, сүзләрендә, көендә. Бу җыр мин үземнеке инде, шәхсән үземнеке. Аннан соң татар җырында премия алган бер җырым Мин нишләрем сине югалтсам дигән. Аның шулай ук көен Азат Хөсәенов белән иҗат иттек, сүзләрен үзем. Күптән инде, күптән гашыйкмын мин беләм. Бары сиңа, бары тик сиңа. Күзләремә кара, Алдамыйлар аңла, тик күзләрдә күңел көзгесе. Бусын да шулай шигырен яздым. Менә шул унбишләп җырым бар бугай да юл минем. Киләчәктә бу әле шигырь җыентыкларың, җыр җыентыкларыңны бәлкем әле күрербез. Тагын шигырьләр кирәк бит язарга. Тотынырга кирәк. Тагын шигырь. Әле бит син иҗаттан туктарга җыенмыйсың. Туктап булмый инде ул. Туктап булмый ул бит инде. Әйе, ул салынган, канга салынган. Ул беләсеңме, туктау дип тә әйтеп бетереп булмый аны. Менә безнең татар халкы бит инде ул җыр да, усал да, төртмә дә. И, картаеп беткән бит инде. Нишләп йөри инде бу сәхнәдә комы коелып бара бит инде. Менә шундый сүзләр дә ишетергә туры килә. Ә, әйтәм, не дождетесь. Ком коелганча мин китәм әле дип теге кайвакыт уйлап куясың әйбе. Э, шу, бәлкем шундый э, мәзәкләр булгач та, шундый төртмәләр булгач та, шундый фикер килгәндер дип тә уйлыйм инде мин. Карарбыз. Вакыт күрсәтер барын да. Рәхмәт. Зөфәр, эчтәлекле әңгәмә өчен рәхмәт бик зур. Э, сиңа теләкләрнең иң зурысы инде. Э, гаилә иминлеге, сәламәтлек, иҗатың әле җимешләрен безнең тамашачыларга күрергә, тыңларга, ишетергә язсын. Бу безнең очрашуыбыз соңгысы булмасын. Рәхмәт. Амин. Исән-сау булыйк, бергә булыйк, җырлыйк, моңланыйк. Кирәк вакытта җылап та алыйк. Исән-сау булыйк. Рәхмәт.